Кичләрегез матур булсын, кадерле дусларым, подписчикларым. Менә утырдым да әле тагын бер башыма тагын бер тема килде менә шундый. Кайбер кеше мин ди дөньяга яңадан тудым ди. Кайсы берсе әйтә инде менә. Минем дә шундый бер шигырем бар элек каядыр таба алмадым инде мин аны. Мин яңадан тудым дөньяга дигән җырларымда да бар андый сүзләр. Бик күп кеше әйткән менә шул кабат тудым дигән темага бер шигырь җибәргән миңа бүген иҗатташым. Шуны укып үтәйм әле. Кабат тудым бүген мин дөньяга. Шундый якты хисләр күңелдә. Очып китәр идем күбәләктәй, Булса әгәр канат иңнәрдә. Бетсә синдә берчак яшәү дәрте, Өмет чаткың сүнсә бер мәлгә, Башкаеңа килсә төрле уйлар, Тик үзеңә кала түзәргә. Бер җылы сүз җитә шул халәттә, Күңелеңнән алып ташларга, Авыр минутларны артка куеп, Яңа матур тормыш башларга. Мин телимен барчабызга саулык. Жәлләмәсен Раббым беркемнән. Кабат кебек, туган кебек бул син дөньяга, Барс тора кеше үзеңнән. Кабат туган кебек бул син дөньяга, Барсы тора кеше үзеңнән. Изге җомга көне бүген, дуслар. Тик изгелек булсын җаннарда. Киң колачын җәеп бөек Раббым каршы алсын безне таңнарда. Туар көнгә әгәр аяк бассак, яхшы гамәлләрдән читләшми, биш савабы белән разый булып, бирер безгә Аллаһ жәлләми. Изге җомга көне белән, дуслар, телим сезгә матур теләкләр. Исән-имин үтсен көннәребез, юлдаш булсын тик изгелекләр. Бөек Раббым һәрчак ярдәм итсен, мәчет ишекләрен ачырга. Мәхрүм булсаң шушы халәттән син, ярдәм итсен өйдә укырга. Тәмле ашлар, кайнар чәйләр белән каршы алыйк дусны, туганны. Олыларның сүзен онытмыйча, оҗмах ашы була дигәнне. Гүр иясе булгач Раббым безгә бирер, дуслар, шундый сорауны. Күршең белән ничек яшәдең син? Бирү кирәк туры җавапны. Тормышта бит төрле хәлләр була, син керәсең йөгереп күршегә. Рәхмәтле бул иң беренче булып, ярдәм кулы сузган күршеңә. Бу юлларны Яр Чаллы шәһәрендә яшәүче минем иҗатташ, якын иҗатташ дустым Альфира Миргалимова язган. Менә бик матур юллар, бик матур шигырь юллары, теләкләр, шуңа күрә укымый булдыра алмадым. Бүген изге җомга көне. Бар теләкләребез кабул булсын, илләребездә, җиһаныбызда тынычлык урнашсын, Аллакаем, я Раббым, я Раббым, я Раббым, я Раббым. Барыбызга да исәнлек телим, барыбызга да сабырлык телим, чирләрдән азат ителеп, кайгылар күрмичә яшәргә насыйп итсен. Илебездә булган протестлар, бәрелешләр туктасын. Менә минем туган республикамда, Башкортстанда шундый ни бара бит. Туктасын иде, аңлашсыннар иде, беспорядок, беспредел дигән кебек. Шуңа күрә матур иттереп яшик, изге җомга кичендә менә матур иттереп дога кылып, сүземне тәмамлыйм. Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Эй Аллакаем, эй Раббыкаем, синең исемеңне телгә алып, Бисмилләһи рахман рахим, әгъузу билләһи минәш шайтанир раҗим. Синең исемеңне алып, сорыйм, Аллакаем, бар җиһанда зинһар тынычлык урнашсын. Илләребез, халыкларыбыз арасындагы ыгы-зыгылар туктасын, гаиләләргә шатлык китер, бәхет китер, Аллакаем. Исәнлек бир, һәрбарчабызга исәнлек бир, Аллакаем, я Раббым, кайгылар күрмичә, шатлык үзебезнең шатлыкларыбызга сөенеп, якыннарыбызның кадер-хөрмәтен күреп, үзебез дә шул ук көндә булып, яшәргә насыйп ит, Аллакаем, я Раббым. Изге җомга киче белән, дусларым, мөхтәрәм дусларым. Амин.